Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Хастаханалар, балалар бакчалары, мәктәпләр һәм юллар кирәк. Владимир Путинның ел саен үткәрелә торган пресс-конференциясендә күп балалы подсолнухи бистәсенең проблемаларын күтәрделәр. Яңа ел, яңа медучреждениедә, күрше Минзәләдә заманча балалар поликлиникасы ачылды. 15 миллион сум чалуда шул бәягә Коръән китабын сатуга куйганнар. Владимир Путин подсолнухи проблемасына игътибар итте. Президент белән матбугат конференциясендә республика масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләренең берсе дәүләт башлыгына күп балалы гаиләләр өчен бистәләрдә юллар һәм социаль объектлар төзү турында сорау бирде. Хастаханалар, балалар бакчалары, мәктәпләр һәм юллар кирәк дип билгеләп үтте журналист. Әңгәмәне подсолнухи бистәсенең барлык кешеләре күзәтте. Алар яхшы якка үзгәрешләргә ышанамы юкмы икәнлеген хәбәрчебез ачыклады. Бу подсолнухи халкының Владимир Путинга беренче генә мөрәҗәгате түгел. Моңа кадәр активистлар президентка ярдәм сорап видео мөрәҗәгать яздырды. Авыл кешеләренең проблемалары аз түгел. Юллар, электр белән үзлекләр, газ. Хәтта балалар мәйданчыгын да үз кулларыбыз белән ясарга туры килде дип зарлана халык. После вчерашней пресс-конференции Путина у нас появились дополнительные надежды на то, что вот те федеральные программы, которые были и в отношении многодетных семей, которые были задекларированы, но по большому счету дальше выделения земель для многодетных семей ничего не сдвинулось. Всеми силами мы пытались привлекать к себе внимание на наших глав, то есть как бы нас не бросать, но в дальнейшем, если обратить внимание, поселок растет, тем не менее, как бы то ни было, мы все равно эти трудности проходим, но не хотелось бы, чтобы мы эти трудности так и остались один на один. Проблемны хәл итү сыйфатында Владимир Путин күп балалы бистәләргә ярдәм итүгә юнәлдерелгән аерым федераль программа булдырырга тәкъдим итте. Россия президенты билгеләп үткәнчә төбәкләрнең әлеге территорияләрне үстерүгә акчалары җитәрлек түгел. Огромные деньги выделяются на развитие инфраструктуры. Не нужно просто вписать эти потребности в реализацию проектов, о которых вы сейчас сказали, и в реализацию проектов инфраструктурного развития территорий. Я просто пометил для себя, мы обязательно такую задачу перед правительством поставили, перед регионами, с тем, чтобы регионы ставили свои заявки на развитие, в том числе на региональные дорожные сети. Активистлар төрле дәрәҗәдәге хакимиятләргә мөрәҗәгатьләрне бер генә тапкыр язмаган, хәтта Тукай башкарма комитетында дәгъвада биргәннәр. Авыл кешеләре президентка мөрәҗәгать иткәннән соң ниятләре тормышка ашар дип өметләнә. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа ел, яңа медучреждениедә. Күрше Минзәләдә заманча балалар поликлиникасы ачылды. Бина Минзәлә район үзәк хастаханәсе территориясендә төзелгән. Ачылу тантанасында Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина катнашты. Заманча бина төзелешенә федераль бюджетыннан 144 миллион сум һәм республика бюджетыннан 36 сум акча бүлеп бирелгән. Я радуюсь за эту поликлинику. Мне посчастливилось, я и в Высокой горе открывал. Впечатлен уехал оттуда. Но, во-первых, дорогой он, а деньги, к счастью, спасибо, надо сказать, и федеральному центру, правительству Российской Федерации, президенту страны. Это же федеральные деньги. Освоили их в короткий срок и начинили, самое главное, очень передовым медицинским оборудованием. Сейчас самое главное здесь работать и сохранять здоровье наших детей. Это реальный вклад в наших детей, а они самые лучшие, быть им здоровыми, расти и счастливыми. Хастаханәдә медперсонал һәм пациентлар өчен барлык шартлар да тудырылган. Бина заманча җиһазлар белән җиһазландырылган. Яңа медицина учреждениесе 5 меңнән артык бала һәм яшүсмәргә хезмәт күрсәтәчәк. Эшне 2 сменада оештыралар. Очень долго мы ждали, когда наконец мы перейдем в это новое здание, построить нам это новое здание. И весь наш коллектив старались, ждали, работали, чтобы в настоящее время уже работать в таких хороших условиях и лечить наших деток. Сәламәтлек саклауның беренчел звеносын модернизацияләүнең федераль программасы гыйнвар айында старт алды. Бу чорда Татарстанда 12 объект төзелде. Алар арасында шифаханәләр, табиб амбулаторияләре һәм фельдшер-акушерлык пунктлары бар. Руслан Бикмухаметов, Лилия Гатина, Айдар Мусин, Яңалыклар.
Статистикаға көз салайық, соңғы тәулікте Татарстанда яшәүче 100 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәулектә коронавирусын тагын 14 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 27 декабрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 42360 очрагы билгеле, аларның 35975 терелгән, 110 узган тәулектә. 15 миллион сум интернет шилтәрендә шундый бәягә Коръән китабын сатуга куйганнар. Әлегә яңалык шәһәрдә зур резонанс уятты, күбесе аның бәясенә шаккатты. Гомумән Коръән китабын андый бәягә сатарга ярыймы? Лилия Хәбибҗанова сюжетында. 15 миллион сумга Коръән сатылу турындагы игълан интернет шилтәрендә берничә көнлек пәйда булды. Әлеге яңалык инде игътибар үзәгендә. Сатучысы Владимир Сухов. Ул урманда яшәү һәм янәсе кешеләргә ярдәм итү белән билгеле. Узган елны Лилия Миннибаева исемле шәһәрдәш 6 яшьлек баласын приютта калдырып, урманга ир-ат янына яшәргә киткәч, Владимир Сухов турында бөтен телеканаллар сөйләде. Хәзер ул янә игътибар үзәгендә. 15 миллион сумга Коръән китабын сата. Игъланда ул кергән акчага реабилитация үзәген төзергә теләве хакында язган. Коръән белән зарабатывать деньги нельзя. Именно Коръән. Коръән китабын 15 миллион сумга сату күбесендә аңлашылмаучанлык уятты. Коръән Аллаһ тарафыннан иңдерелгән изге китап. Аның ярдәмендә бизнес ясау зур гөнаһ ди Рушания Яхина. Бу халал юл түгел. Бу дөрес әйбер түгел. Бу берничә китап, потому что монда аның хезмәте кирелмәгән. Монда үзеңнең хезмәтең кирергә тиеш. Нәрсәдер үзәк төзисең икән, синең хезмәтең булырга тиеш. Син бу китапны шуның нигә сатып кына бу хезмәт түгел. Рәис хәзрәт Әхмәтов әйтүенчә, Коръәндә минем аятләремне аз бәягә сатмагыз диелә. Әмма бу очракта Аллаһ сүзен Коръәнне кыйммәткә сатырга кирәк дигән сүз түгел ди ул. Инде Коръәннәр кибетләрдә сатыла бит, инде без аны теге Коръәнне бастырган өчен, аның материалларына акча кирәк. Шушы бәһәсе белән генә билгелибез инде. Ниндидер анда теге бүтән бәһә кертмибез. Аллаһ сүзе өчен һичшик сатыла торган әйбер түгел. Шуның өчен дә мин бу әйберләргә кире карыйм. Аллаһ сүзеннән ниндидер сәүдә бизнес ясарга ярамый дип карыйм үзем мәсәлән. Әлеге кулдан язылган артефактны без дин әһелләренә күрсәтергә булдык. Китапның бөтенләй Коръән булмавы ачыкланды. Ул белдерүдә куелган китап Коръән китабы түгел, ул инде дуга кабул булу турында язылган китап. Шуның дуга кылуның әдәпләре турында, инде аның фадиләтләре турында, бәя мәсьәләсе, аның кыйммәте бик югары куелган, инде 15 миллион куелган. Бу инде безнең ише кешегә башка сыймый торган әйбер. Без Владимир Суховның үзенә шалтыратып карадык, әмма телефоны сүндерелгән, ул һаман урманда яши торгандыр дип фаразлыйсы гына кала. Әйтергә кирәк, шул ук сатучы игъланга 5 миллион ярым сумлык раритет машина сату турында да белдергән. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Япониянең табигаты тормышы фотосурәтләр аша чагыла. Энергетик мәдәният йортында табигат белән диалог исемле үзенчәлекле күргәзмә ачылды. Аның авторы Япония философы Будда фикер иясе Дайсаку Икеда. Аның фотосурәтләре 40лап ил һәм 140 шәһәр күргәзмәсендә булырга өлгергән. Татарстанда беренчеләрдән булып күргәзмә безнең шәһәребездә дә ачылды. Ул 16 гыйнварга кадәр дәвам итәчәк. Соңыннан Алабуга, Казан шәһәрләренә юл тотачак. Дөньяның үзенчәлекләре, детальләрне ничекрак күрсәтә инде. Күренеп тора, Япония төсләре ничектер шундый салкын көннәрдә җылы булып китә бу эшләрне күргәч. Біз сіздің есігізге жүрәбіз коронавирус инфекциясы білен аурушылар саны арта. Прививкам ясатырға ашығыз үшінки ол вирусны йықтырмас үшін ең ышанышлы ысул. Өзігізні һәм яқынарығызны сақлағыз. Бүгінгі шулар еді, мен Алина Валиева, сіздің білен сау болашам, яқынлашып келуші яңа ел білен. 7 января. Концертный зал мэрии. Татьяна Буланова. С 23 по 30 декабря в ВЦ «Экспокама» распродажа шуб и головных уборов. Женские и мужские дубленки. Акция «Принеси старую шубу и получи скидку на новую». Глазная клиника Газизовых. Современная хирургия катаракты и глаукомы. Лечение близорукости у детей. Набережные Челны, дом 1408. Телефон 35 75 75.